Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar radyosunda. Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar radyosunda. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хәерле иртә, дуслар. Эфирда кайнар хит һәм мин Ләйсән Гарифуллина. Гыйнвар ае җиңүчесен билгеләр вакыт килеп җитте. Инде бүген көрәшнең иң кызу, иң мөһим көне дисәм, бердә ялгыш булмас. Һәм әгәр дә сез җиңүченең исемен беренчеләрдән булып ишетергә теләсәгез, алдагы 50 минутта безнең белән булыгыз. Ә мин әлегә инде җырларга тавыш бирү тәртибе белән таныштырып үтәм. Димәк, һәр бер җырга үзенең телефон номер бирелә, һәм сез җыр барышында яраткан җырыгызның номерын җыя аласыз һәм тапшыру барышында шулай ук яраткан җырыгызның телефон номерын җыя аласыз. Эш телефоннарыннан шылтыратканда әлеге хезмәт бушлай. 55-77 саннарына ТНВ сезнән соң буш ара калдырып, шулай ук ошаган җырыгызның кодын да җыя аласыз. Әлеге хезмәт түләүле. Без бүген иң шаян, иң креатив халык студентлар турында сөйләшәбез. Безнең катнашучыларыбыз да бу чорны бик яратып, сагынып искә алды. Иң тынгысыз студентларның берсе булган Диана Тәҗетдинова, бу көннәргә яңадан әйләнеп кайтасы иде дип хыялланам. Нәрсә комачаулый? Хәер, Дианадан анысын да көтәргә була, чөнки ул һәр вакытта да хәрәкәттә һәм һәр вакытта да нәрсәдер уйлап табарга тырыша. Шулай бит, дуслар. Инде кайнар онлыкта без аны беренчеләрдән булып сәламлибез, һәм инде ялгыз да түгел, парлы да түгел исемле җыр сезгә ошаса, тавыш биргә онытмагыз. Аның телефон номерын сезнең экраннарда булыр. Yalnız da tügel
түгел. Җитеп бетмәде Диана Таҗетдиновга беренче, хәтта өченче эшлеккә ләгергә ни бары 17 тавыш кына килде бу минутларда әлеге җырчыбызга. Ләкин без әле нокта куярга ашыкмыйбыз. Мин сезнең исегезгә төшерәм, тапшыру барышында сез шулай ук Диана Таҗетдиновга үзегезнең тавышларыгызны бирә аласыз. Инде студентлар гадәттә укымый, эшләми, һәр вакытта да ялкаулык белән генә шөгыльләнә дип уйлау гадәткә кергән. Ләкин бу бөтен студентлар да мондый дип уйлау бер дә дөрес түгел. Мәсәлән, Илзилә үзе турында мин бик тырыш, гел бишле билгеләрен генә укый торган студент идем дип искә төшерә. Әлбәттә, төннең буе шпаргалкалау, сырлау җиңел эш түгел, һәм инде менә шушы өлешен алар искә төшергә яратмыйлар, ләкин тулаем алганда студент тормышы чыннан да искиткеч шәп һәм күтәренке кәеф белән уза торган булган. Менә шулай инде бүгенге көндә уңышлы һәм популярлык казанган Илзилә инде бүген сезгә чираттагы җырын тәкъдим итәм. Мин сезнең исегезгә төшерәм, Илзиләгә тавыш биргә онытмагыз. Кем белә, бәлки нәкъ менә ул бүген беренче урынны яулар. Белсәң иде, син каяшы килер көнне, минем өчен айылдызы сихри төнне. Белсәң иде, ничек сиңа юяр ханым, сагынганым, моңнар булып сарылганым. Белсәң иде, син язлардан азлы чәчәк. Белсәң иде, синсез юктыр юк киләчәк. Белсәң иде, нурым сөрпе карашларың. Белсәң иде, Белсәң иде, синсез юктыр юк киләчәк. Белсәң иде, нурым сөрпе карашларың. Белсәң иде, сине шашып яратканны. Белсәң иде, белсәң иде, тормышыма тик син кирәк. Сийләр юк, булса бәрдә алар сирәк.
Şaşak bilsen ide Bilsen ide Nurun sırpı qarashları bilsen ide Seni şaşıp yaratkanını bilsen ide Инде студент вакытта ничек укыдың дип сорау бирсәләр, әлбәттә инде бу турда бөтен кеше дә ачылып сөйләргә ашыкмый. Ә менә тулай торак тормышы әлбәттә бер айрым китап булып сакланып килә. Һәм Марат Шәйбәков та бу сәгатьләр, бу минутларны, шушы чорны бик яратып сагынып искә алды. Тулай торакның аш бүлмәсендә баян тартып, җырлап, биеп, күңел ачып утырган чаклар күп булды дип искә ала ул әлеге вакытны. Курста иң шәп баянчы мин идем, шуңа күрә миңа карата хөрмәт зур иде дип ул хәтта мактанып та алды. Марат Шәйбәковның коды 170 дуслар. Һәм инде әгәр дә аның җыры сезгә чын мәгънәсендә ошый икән, 55-77 саннарына ТНВ сүзеннән соң буш ара калдырып 170 кодын җибәрегез. Ә инде аның телефон номеры сезнең экраннарда булыр. Әллә нәрсә булды, җанга сагыш тулды, сөю чәчәкләрем сылдылар. Кышның аккарлары каплап араларны, җанга хәсрәт булып кундылар. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлымда бармын. Оныт диюләрең, янып киюләрем, калса да бит ерак үткәнедә. Күрсәм ятлар белән, эштәм янам көем, күңелкәем һаман үртәлә. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлымда бармын. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлымда бармын. Яши алмас дидең, үзең миннән көлдөң, тормыш дәвам итә күрәмсең. Давылда сын алмас, җилләрдә тын алмас, йөрәк барын миндә беләсең. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлымда бармын. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлымда бармын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлымда бармын. Яшәрмен үз юлымда бармын. Kaynar hit Bulgar radyo
сөзе бұрынғы Рим язучысы Овидий тарафыннан кертелгән. Студент, білімге тартылушы, тырышып укучы дигәнне аңлатам. Зинира һәм Ризат Рамазановлардан әлеге исемгә таптышырмыйча тырышып, тырмашып, икесе бер курста укыганнар. Булгар радиосы студиясенә кунакка килгәч, алар безгә бер кичкенә генә сер ачалар. Яшьләр уку дәврендә бер-берләрен яратмаганнар икән. Алай гына да түгел, бер-берләренә этлек ясарга гына торганнар. Инде вакыт узып, ничә сулар аккач, яшьләрнең кавышканын ишеткән курсташлары шаккатканнар. Кайлардан ничекләр кавыштылар икән бу яшьләр дип. Монысы әлбәттә әлегә сер булып саклана кала. Зинира һәм Ризат Рамазановлар һәм аларның бәп итеп үпкәннән дигән җырлары. Карыйбыз, тыңлыйбыз һәм тавыш бирәбез. Зинира һәм Ризат Рамазановларның җан атарлары уянды дисәм, бер дә яглыш булмас. Әйдәгез әле таблицага күз салып карыйк, дуслар. Беренче урында Зинира һәм Ризат Рамазановлар, икенчедә Рамил Морадымов, өченче урында әлегә Гөлназ һәм Марат Фәйрушнар. Ләкин бу әле нокта түгел, һәм нәтиҗә ясарга да иртәрәк, дуслар, чөнки әле барысы да алдан.
Инде Дилия Әхмәтованы кайнар сәламлибез. Шулай ук безнең кайнар хитлар парадында Дилия Әхмәтшина шулай ук үзе турында мин бик тырыш идем дип сөйләде. Һәм беләсезме, ул инде вокал дәресләрен бик ярата торган булган. Хәтта дәрес беткәннән соң да тагын калып шөгыльләнә торган булган. Ә инде иң үзәккә үтеп кергәне ул, дуслар, игътибар, 1нче курс. Кызга тулай торакта бүлмәне 9нчы катта бирәләр. Һәм инде әнисе тырышып, тырмашып ашаткан кызчык ярты ел эчендә 6 килограммга ябыган. Менә шундый хәлләр. Ләкин бернигә дә карамастан, әлбәттә инде Дилия Әхмәтшина студентлык чорын бик каты искә ала, сагына һәм инде тагын да шул вакытларга әйләнеп кайтасы иде дип хыяллана. Дилия Әхмәтшинага тавыш бирәбез һәм клибын карыйбыз, дуслар. Hislәреңне күңелен яратса түземсез Бер мизгелдәй кыска гомерләрне сөйми яшәүләрең нигезсез Алдама җанымны, алдама йөрәкне Тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп Типкәнем миндә хаталамам җаным Сине генә сөеп, сөеп, сөеп Яшәрмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Сөярмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Бәйләмиңа сөю хисләреңне дә бөйші йөрәк ярасын Күңелеңдә булган мәхәббәтең бары тик сер булып калмасын Алдама җанымны, алдама йөрәкне Тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп Типкәнем миндә хаталамам җаным Сине генә сөеп, сөеп, сөеп Яшәрмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Сөярмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Алдама җанымны, алдама йөрәкне Тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп Типкәнем миндә хаталамам җаным Сине генә сөеп, сөеп, сөеп Яшәрмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Сөярмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Яшәрмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Сөярмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Дилия Әхмәтшина һәм әле генә 734 санында безнең тавыш бирү ни өчендер хәтта тукталды да. Ләкин, дуслар, мин сезнең исегезгә төшерәм, тапшыру барышында сез әле аңа үзегезнең тавышыгызны бирә аласыз. Шулай булгач инде әйдәгез бергәләшеп тырышып карыйк һәм инде Дилияне артта калдырмаска тырышыйк әле.
Инде гаиләдә беренче бала булганлыктан Рәфинә Ганиуллина балалык чорында да, студент вакытында да, һәр вакытта да үрнәк булырга тырышкан дисәм, бер дә ялгыш булмас. Һәм инде әлбәттә ул бик яхшы укыган. Имтиханнарга язып әзерләнә торган булган һәм инде шушы язуларын имтиханнарга шпаргалка буларак алып кергәндә. Ләкин бер кайчан да алардан файдаланмаган. Менә бер заман мондый вакыйга була. Имтихан вакытында Рәфинәгә өйрәнмәгән билетләгән. Таныш вакыйгамы? Әйе, һәрберебездә булган хәлдер бу, дуслар. Инде бәхеткә укытучы чыгып китә, инде иптәш кызында нәкъ менә шушы шпаргалка дигән әйбер була. Кыскасы, әлеге вакыйга бик яхшы төгәлләнә һәм инде Рәфинәгә 5ле билгесе куялар. Рәфинә Ганиуллина һәм аның ялгыз хатын җыры. Бүген беренче 5леккә эләгә алырмы?
О, дуслар, бүген тавыш бирү бик тә актив бара, һәм инде 1 минут эчендә беренче урынга кем генә бүген эләкмәде. Ләкин соңгы мәгълүматларга караганда, әйдәгез әле без таблицага күз салыйк. Димәк, бу минутларда Зинира һәм Ризат Рамазановлар беренче урында. Икенче урында безнең Рамил Морадымов һәм өченче урында Гөлназ һәм Марат Фәйрушиннар. Әлегә менә шундый нәтиҗә, ләкин дуслар, әйткәнемчә, инде әлеге нәтиҗәләр секунд сайын үзгәреп торалар. Инде бу көннәрдә чыннан да интернет челтәреннән дә, төрле мессенджерлардан да табиблар, укытучылар, космонавтлар, очучылар, кем генә студентларны аларның бәйрәмнәре белән кутламады. Чөнки алар үзләре дә иң элек студент булган кешеләр бит. Һәм инде әйтергә кирәк, хәтта президент үзе ел сайын студентларны менә шулай матур иттереп, зурлап тәбрик итә. Һәм инде иң югары дәрәҗәләргә ирешкән кешеләр дә студентлык чоры иң бәхетле, иң рәхәт чаклар дип искә алалар. Димәк, Регина Тимербулатова безнең арада иң бәхетлеләрдән түгелме? Чөнки ул әле чын мәгънәсендә студент исемен менә шулай матур иттереп йөртә. Әлбәттә, инде төннәр буе шпаргалкалар сырлау рәхәт эш түгел, ләкин анысын шутламаганда калган ягы әлбәттә инде әйтеп бетергесез ләззәт бирә дип уртаклашты безнең белән Регина Тимербулатова. Аны икеләтә чын күңелдән узып киткән бәйрәме белән тәбрик итәбез һәм инде бүген аңа 3ләтә, 4ләтә күбрәк тавышлар җибәрик. Әтисе дим, әкренәйтә шуның тавышын әзрәгәй. Башымда хатырыма карый бана кинаны. Әниеңне хәтерлисеңдер. Ого, бу мине бакта. Үлләм шушы кыска күлмәк белән чыгасың әллә? Ну, әни, нормально. Инде хәлендә макина карарга билгесез. Беләм, сез өлкән кеше, рәнҗетәсен килми. Әтисе! Ну все, сыгып тәбәсен шәшәп, моны хәле. Регина идәме? Әти, башта яхшымы? Таң атканда баланарга сөйләдем серләремне. Балын чәчәкләре аллый минем күңелләремне. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда офыкларга моңнар булып уралдым. Чишмәләрнең агышыны да яшьлектәге җырларым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда елгаларда дулкын булып шауладым. Ярга бәрелгән дулкынына изгәләнде җаннарым. Таң
Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда, ай батқанда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Sizlikimi? Hayır. Abisi? Студентлар, һәр вакытта да менә шундый кызык халык инде алар дисәм, бер дә ялгыш булмас. Рөстәм Гыйльфанов соңгы интервьюсында мин укытучылар күңелендә имтиханнар вакытында үҗәтлек, тырышлык күрсәтүче студент булып истә калганмындыр дип, менә шулай итеп матур итеп сөйләп күрсәтте. 3нче курстан ансамбльгә эшкә кергән егет яшь кына гастрольләргә чыгып китә торган булган. Әлбәттә инде моны укытучылар өнәп бетермәгән. Ләкин имтиханнар вакытында да ул хәтлек батырмаган. Шундый бер вакыйга. Психология фәненнән имтихан бара. Безнең илдә ике дәүләт теле, татарча һәм русча, һәм инде имтиханнар вакытында да имтиханны ике телдә дә бирергә мөмкин. Ә менә психология укытучысы рус милләтеннән була. Рөстәм Гыйльфанов моннан файдаланып калырга була һәм беләсезме, ул инде имтиханда билетны татарча сөйли. Ярты сәгать буе сөйли дә сөйли, ә укытучы тыңлый, бер сүздә дәшми. Шулай ярты сәгать тыңлап торганнан соң укытучы Рөстәмне туктата. Һәм зачеткада 5ле билгесе ялтырап ята. Менә шундый психология. Студент диген. Рөстәм Гыйльфанов һәм инде аның җырына без күчәбез, тавыш бирегез, һәм инде Рөстәмгә беренче урынга менергә без булыша алырбыз микән? Артында урман ойға шомады, тоқтағандай болады ағама су. Көзлеріме бақтым, жүрекке оты яқтым, болып кетті шуны да baş gözden yaşımı tanıdı. Unutkanımın şunu da barısını
Студентларның алтын кагыйдәсе. Укытучы 15 минутка сыңа кала икән, инде аудиториядә бер кеше дә булмый. 16 минутта янып, көеп килеп кергән укытучы әлбәттә инде берәүне дә тапмый. Ләкин арада юк, мин калам, мин бер кая да китмим дигән курсташ булам. Таныш вакыйгамы. Әйе, дуслар, һәм инде теге укытучы менә шушы укучыга барлык матур ниятләрен һәм теләкләрен ирештерә. Менә ике уку йортында бер юлы укыган Гөлназ Файрушина үзе һәр вакытта да имтиханнарга, лекцияларга сыңа калып йөри торган булган. Ләкин кыз әйтмешли, бер кайчан да үзе артыннан кыйр калдырмаган һәм инде һәр вакытта да барлык сынауларны вакытында биреп барган. Әти әнисенә рәхмәт. Вакытында машина алып бирәләр аларыңа. Һәм инде Гөлназ сыңа калуларыннан туктый. Марат һәм Гөлназ Файрушиннар бу минутларда Зинира һәм Ризат Рамазановлар белән бик көчле көрәштә кайсысы беренче урынны яулый алыр. Моны инде без санаулы минутлардан белә алачакбыз. Ulaşmışa yaşlığım, açıp eynin işigin. Utarıp malasallarga, gitti elle koylarga. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, gireylenip kaytamaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, gireylenip kaytamaz. Kış yetmişe su tuğmaz, sallar tutalıp duramaz. Jil yarakka uzatır, mine günler yuvatır. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, gireylenip kaytamaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, gireylenip kaytmaz. Basıp tüke yaralarga, qarimaqqan sularga. Yaşlığıma ne buldu, sallar bilen yuvaldı. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, gireylenip kaytamaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, gireylenip kaytmaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, gireylenip kaytamaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz.
сайрар кышлар кебек кирәйләнеп кайтмас сайрар кышлар кебек кирәйләнеп кайтмас сайрар кышлар кебек кирәйләнеп кайтмас. Кышның иң сихри гыйнвар айы матур шатлыклы бәйрәмнәре белән салкын бураннары белән инде артта калып бара. Студентларга тагын бер кат ихлас теләкләребезне ирештирәбез, дуслар. Инде ташып торган энергиягезне дөрес юнәлештә куллансагыз иде. Без сезгә уңышлар һәм үҗәтлек теләп калабыз. Тагын бер бик уңышлы һәм тырыш җырчыбыз безнең Рамил Морадымов узган атна нәтиҗәләре буенча беренче урында иде. Ләкин бу минутларда барысы да үзгәрергә мөмкин. Нәрсә? Эш кытыклый башладымы? Ярый, әйдәгез инде сезне көттермим һәм инде Рамил Морадымовка тавыш бирүне башлыйк. Сәламнәр булыр синең дә ярсу күңелең олы шатлыкка тулыр Кылы күне сайрагандай күңелем гөлләренә безне сөю инде күчкән сандугач телләренә Кылы күне сайрагандай күңелем гөлләренә безне сөю инде күчкән сандугач телләренә безне сөю инде күчкән сандугач телләренә сандугач телләренә
Гыйнвар айның кайнар унлыгына тавыш бирүне туктаттык. Инде җиңүченең исеме белергә телисезме? Тагын 1 минутлык сабырлык. Реклама чарылышыннан соң билгеле булыр. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар унлык көрәше чыннан да бик көчле булды. Һәм инде без тамашачыларыбызга да, катнашучыларыбызга да зурдан-зур рәхмәтләребезне ирештерәбез. Ә хәзер әйдәгез нәтиҗәләргә күчик. Димәк, бу атна җиңүчесе безнең Зинира һәм Ризат Рамазановлар. Безнең көчле алкышларыбыз аларга. Атна дәвамында шулай ук алар беренче урында Рамил Мурадимов иде, икенче атнада Гөлназ һәм Марат Фәйрушиннар, өченче атнада беренче урынны Рамил Мурадимов яулаган иде, һәм инде 4нче атнада Зинира һәм Ризат Рамазановлар әлеге катнашучыларыбызны артта калдырып беренче булды. Шулай итеп, дуслар, гыйнвар айының җиңүчесе итеп Зинира һәм Ризат Рамазановлар билгеләнә. 14715 тавыш җитләр алар. Ихлас күңелдән котлыйбыз яшьләрне, һәм инде әлбәттә алга таба да зурдан-зур уңышлар һәм тагын да кайнар хитлар көтеп калабыз. Бүгенгә менә шулар иде. Кайнар хитның иҗат төркеме сезнең белән бүгенгә сау булаша. Сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина идем. Ялларыгыз матурыз. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар